тіке бұрышлар 52-ші мектеп. Қаршы алабыз. Тіке бұрышлар КВН командасы ярым финалға шығу үшін Татар фейсінен кеңешлер сұрарға бұлдылар. Сен Татар фейсі ма? Әйе? Біз сіңа ұшанмайбыз. Бұлай? Бұлай шаны бұла. Татар фейсі, бізге ярым финалға нешік шығарғасың? Біріншісі, бір қойшанда Татар КВН-да русша сөйлешмеске. Вообще никогда. Понимаете? Екіншісі? Екіншісі, Татар КВН-ын Татарстан гимнынан башларға керек. Нәрсе, башлайбыз ма? Һәм безнең беренче миниатюра физкультура дәресендә бассейнда булган хәл. Хәзер күз алдыгызга китерегез, анонимнар клубында булган хәл. Исәнмесез, минем исемем Алина, һәм мин ябыгам. Исәмсіз, минем исемем Айгөл, һәм мин ябыгам. Исәмсіз, минем исемем Ландыш. Сіз нишләп утырасыз? Барыңыз қайтығыз, мен мидән юасым бар. Хәзер күз алдыгызга китерегез, Василий Гаязовичның иртәсе. Безнең киләсе миниатюра субботникта булган хәл. Нәрсә булды? Анда кеше гәүдәсе ята, ул суламый һәм селкенми. Койманың бу ягындамы, теге ягындамы? Теге ягында. Ул бит безнең территория түгел, алырлар, киттек. Яраткан егетнең бүләге. Айгөл, моны сиңа Рамил белән әйттеме? Ул шундый зур. Ул шундый йомшак. Әле бу брелок кына менә аның айфоны бар, ул вообще шеп. Әйе, матурым, әйде. Һәр мәктәптә шундый малай бардыр. Син шундый бай. Син шундый матур. Галиев, сен ашарға ақшап келдің ме? Хәзер күз алдыгызга китерегез, кызлар сөйләшүе. Айгөл, минем ирем кичә булай әйтә башлады. Минем дә ирем менә булай әйтә, төннәр буе йоклый алмыйм. Нишләргә соң безгә, нишләргә? Айгөл, кара әле, бу да булай әйтә. Моның да хатыны итегәдер инде. Алла ярдәм бирсен. Ахырыбызда инде без аңладык, безгә бер нинди дә фея кирәкми, чөнки без булабыз. Алайса мин кирәк түгел. Юк. Тіке бұрышлар командасы, рәхмәт.